Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам дуслар, эфирда яшьләр тукталышы һәм мин Иван Остроумов сезне 8-нче халыкара Сәләт биләр уку-укыту форумының 4-нче сменасы IT биләр форумы сменасыннан кайнар сәламлим һәм бүгенге тапшыру тулысынча әлеге форумга багышланачак. Киттек. Дуслар, Сәләт биләр форумында катнашучыларның беркайчан да буш вакыты юк. Сәлкешнең бер көнен без дә яшәп карарга булдык. Һәр сәлкешнең иртәсе зарядкадан башлана. Ләкин гади зарядкадан түгел, ә биюле, җырлы зарядкадан. Якты хыял һәр мизгелдә йөрәк тибешеңне тоеп яшә дип. Һаман өнди, һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Алга таба сәлкешләрне уку-укыту программасы көтә. Моңа әлбәттә инде дәресләр һәм мастер-класслар керә. Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Уңга, сулга, Тибрәләләр куллар уңга, сулга. Уңга, сулга. Тибрәләләр куллар уңга. Дуслар, э, сәлкешнең бер көне дәвам итә. Менә хәзер биредә төркем вакыты. Кызлар, егетләр, сәлам. Сәламсез. Ә сезнең төркемнең исеме ничек? Икенче, беренче. Менә шундый исемнәр дә бар. Сәләт биләр форумында төркем вакытында нәрсәләр эшлисез? Сөйләшәбез, көн үткәнен сөйлибез. Тагын уйныйсызмы? Уйныйбыз, биибез. Биисез дәмени? Ә җырлар җырлыйсызмы? Әлбәттә. Дуслар, менә хәзер мин дә үзем менә шушы икенче, беренче төркеменең төркем вакытында булырга булдым. Әйдәгез берәр җыр җырлыйк. Әйдәгез. Әйдәгез, башлагыз. Тур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Менә шулай. Афәрин! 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 Менә шулай ул сәләттә бер кайчан да булмаганлыктан. Дуслар, төшке аш вакыты килеп җитте. Без дә монда биредә сәлкешләр белән. Э, так, кайсыгыз утырыйм, утырыйм әле монда. Ашыгыз тәмле булсын! Менә шулай итеп кычкыралар. Нәрсә ашыйсың, җаным? Гречка. Гречка ашыйбыз. Тәмлеме? Әйе. Аш нинди? Ниндер аш тәмле. Иң мөһиме сәләттә бик тәмле итеп ашаталар. Шуңа күрә ашыгыз тәмле булсын, әгәр дә сез ашыйсыз икән, әгәр дә сез ашамыйсыз икән, ашагыз. Дуслар, чын сәлкешләр э, дәресләрдән соң, чаралардан соң менә шулай итеп ял итә. Әгәр дә сез бер кайчан да э, сәлкеш булмагансыз икән, киләсе елда әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Озак ял итеп ятырга вакыт юк. Чөнки хәтерләсәгез, иртәбез биюдән җырдан башланган иде. Һәм көн дәвамында кичкә кадәр дә сәлкешләр биергә әзер, чөнки алар бу шөгыльне бик ярата. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Дуслар, мин журналның беренче битендә түгел. Менә мондый арт-объектларга ошаган биредә э, бик күп кызыклы урыннар бар. Алар турында тулырак сезгә Зөлфия сөйләр. Әйе, әйе, дуслар, нәкъ шулай мин сезгә Сәләт Биләр форумының иң кызыклы урыннарын күрсәтеп китәчәкмен. Монда алар кызыклы фишкалар, ял итү, уку укыту һәм башкасы. Әйдәгез, алар буенча сәяхәткә. Безнең беренче станциябез ул эко-чатыр. Монда күргәнегезчә тере үсемлекләр үсеп утыра һәм һәрбер монда узган чара ул экология темасына. Мәсәлән, хәзер монда экология темасына дебатлар бара. Кызыклы урыннар буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Менә монда, мәсәлән, Энерго университеттан килгән шундый кечкенә генә чатыр. Монда менә шушы велосипедка утыргач, кешеләр әгәр дә педальләрен әйләндерәләр икән, монда энергия барлыкка килә һәм һәрбер сәлкеш, әйдаман яисә баш җитәк монда үзенең телефонына зарядка җыйдырта ала. Ә тагын бер кызыклы чатыр ул бәләкәч чатыры. Монда булачак сәлкешләр, ягъни сәлкипушлар көннәрен үткәрәләр. Рәсем ясыйлар, бииләр, җырлыйлар һәм башкасы. Сәлам, Сәлкеш! Сәләт форумына рәхим ит. Без сиңа берничә лайфхак сөйләргә телибез. Алар синең форумдагы тормышыңны җиңелрәк һәм уңайлырак итәр. Димәк, башлыйбыз. Чын сәлкешнең кыяфәте нинди булырга тиеш? Юк, стоп. Монда нәрсәдер дөрес түгел. Сары футболка бар, ләкин нәрсәдер җитми. Үзегез белән һәрвакыт бейджик, кулыгызда беләзек, ә кояш кыздырганда баш киемегез булуы мөһим. Һәм син һәрвакыт образыңны Сәләт Сторда киемнәр һәм аксессуарлар белән тулыландыра аласың. Кибет күпер янында урнашкан. Сәлкеш, чүпне чүп савытына ташлаганың өчен рәхмәт. Бу бик мөһим. Тик иң кәттә сәлкеш булу өчен чүпләрне төрләргә аерып ташлау шарт. Кәгазьне һәм пластикны без кабаттан эшкәртүгә җибәрәбез, чөнки планетабызны кайгыртабыз. Табигатьне саклау турында тулырак син эко-чатырда белә аласың. Сүз уңаеннан, бу чатырлар һәм аларда уку-укыту программалары уза. Спикерларның чыгышларына соңга калмаска тырыш һәм һәрвакыт беренче рәткә утыр. Ни өченме? Кондиционерга якынрак булу өчен. Ә телефонның зарядкасы бетсә ни эшләргә? Барысы да җиңел. Бейджик һәм телефонга беркетү өчен ике наклейка ал. Телефоныңны әйдаманыңа бир. Һәм телефоның зарядка станциясенә эләгәчәк. Һәм син социаль челтәрләрсез тормыштан тәм табасың. Зарядкасы тулы телефоныңны кире аласың, селфи ясыйсың һәм аны Инстаграмга кертәсең. Безнең хэштегларны да куерга онытма. Әгәр берәр әйбер тапсаң, аны Сәләт радиосына алып кил. Үзең әйбер югалтсаң, аны да шунда эзлә. Эссе һава торышында күбрәк су эч, ә кичләрен җылырак киен. Ә иң төп киңәш шул. Сәлкешләр, сәлам сезгә! Әйдәгез матур иттереп бергәләшеп ял итик. Көннәр матур булсын, йөрәкләр дөп-дөп тибеп торсын. Җәй көне бөтен укучылар ял итә. Ә бу бинада балалар укып ял итә. Әйе, әйе, шулай да була. Әйдәгез бергәләп шуны күзәтеп алабыз. Яшьләр тукталышы мәктәп кампусында. Монда балалар иң яхшы укытучылар белән ЕГЭ һәм ОГЭ имтиханнарын тапшырырга әзерләнәләр. Җәй көне балалар ял итәсе килә, укырга түгел. Сезнең менә монда лагерьда укудан тыш нинди чаралар була? Әлбәттә, без уку гына, вот менә укудан тыш та бар. Әйе, без беренчедән балалар безнең бик олы, 8-нче, 9-нчы сыйныфларда, һәм алар телиләр үзләрен табырга бу тормышта һәм уку йортын эзлиләр. Без шуңа күрә төрле уку йортларына барабыз. Анда безнең экскурсия рәвешендә, анда студентлар белән сөйләшәбез. Һәм шулай ук җәй булганын онытмаска кирәк инде. Әйе, бу барыбер балалар, җәй көне аларга ял өчен бирелгән. Шуңа күрә Укудан тыш безнең бик кызыклы чаралар үтә. Хәтта э, безгә килгән балалар да әйтәләр, без монда э, кызык булмас дип уйлаган идек, монда уку гына булыр дип уйлаган идек дип, э, бәлки әзрәк кәефләре төшеп тә киләләрдер. Ләкин монда нинди ничек көн үтә, нинди чаралар булганын күргәч, аларга чыннан да бик кызык, аларның күзләре яна. Без аларга Казанны да күрсәтәбез һәм үзебезнең бина эчендә дә төрле чаралар үткәрәбез, уеннар һәм Чыннан да күңелле. Менә сезнең Казан балалары бар, ә, нинди төбәкләрдән тагын килгән бар? Татарстаннан яки Россиядән дә бар? Э, ну, беренчедән ул бөтен Татарстан, э, Чаллы, э, Әлмәт, Түбән Кама, әйе, Чистайдан бар, әйе, тагын. Һәм инде тагын якын тирәдәге төбәкләрдән, әйе. Ул Самарадан бар безнең, Уфадан, әйе, Ижаудан бик күп балалар, 3-4 бала, әйе. Һәм Чувашиядән. Һәм чынлыкта ерактан да килгән балалар бар, үзебез дә аптырыйбыз. Мәсәлән, Астрахань шәһәреннән, безнең бер бала Томск шәһәреннән булды, ул безгә ике самолетка утырып килде Казанга. Ну менә шундый балалар киләләр. Без бик шат, без аларны күрергә бик шат. Һәм алар үзләре теләп киләләр. Ә теләп килгән балаларга чыннан да монда бик файдалы. Ә менә э, лагерьдан соң аннары аларга укырга җиңелрәк диеп сезгә әйткәннәрегез бармы? Берәр уку йортларына ничек керәләр алар? Балалар сүзләрен әйтсәк дөресрәк булыр. Безнең балалар кайберләре бу, бу э, елда да әйткән балалар бар. Э, без мәктәптә 6 ел өйрәнәбез физиканы, мәсәлән, анда инглиз телен. 6 елда аңлап булмый, монда килеп бер атнада алар аны аңлыйлар. Уку дисәк тә, бу барыбер формаль рәвештә үтә торган лагерь түгел. Без балалар белән кечкенә генә кечкенә генә гаилә, без дуслар, елдан-ел аралашабыз. Алар хәзер студентлар инде күбесе, кайберләре Мәскәүдә укый, кайберләре Казанда, Санкт-Петербургта укыган балалар бар. Алар анда бюджетка керәләр. Монысы бик мөһим һәм бик күңелгә шундый рәхәт нәрсә. Әлеге лагерь Җәй буена бармый, ә бары тик дүрт атна гына. Син менә бу лагерьдан кайдан килдең һәм кайдан ишеттең? Мин бу лагерьга Чаллыдан килдем. Бу лагерь турында миңа әни әйтте, ул интернеттан табып тапты да инде, әйтте, менә монда укыйлар, ял итәләр, барасың киләме диде. Мин әйтәм, ну әйдә, килә, ну, барып киләм дидем. Э, чөнки анда еще тагын химия э, укыталар, ә мин химия бирәм. 11 класска күчтем, минем ха ЕГЭ булачак. Һәм э, шуңа караганда да тагын әле без университетларны, институтларны карап киләбез. Сез менә анда укыйсыз, ял итәсез, институтларга йөрисез. Ял иткәндә нишлисез сез? Гадәттә без уеннар уйныйбыз, Ошыйбыз, су эчәбез, яратабыз инде ашарга без. Вот. Һәм безнең бик әйбәт уеннар үткәрелә һәм без аны яратабыз уйнарга. Төрле экскурсияләр. Кичә Зәңгәр күлгә барып килдек. Икенче елга тагын шундый мөмкинлек булса килер идеңме? Килер идем. Әйе. Миңа бик ошый бу лагерь. Сине дә алда зур имтиханнар көтсә, мәктәп кампусына кил һәм 100 процентка тапшыр. Иҗат өлкәсендә уңышка ирешү өчен сәләттән кала шулай ук максатчан булу һәм тырышлык та бик кирәк. Минем бүгенге кунагым барлык сыйфатларны үзендә туплаган җырчы Лилия Хасмулова. Лилия, сәлам. Сөйләп кит әле, иҗат өлкәсенә ничек килеп кердең син? Иҗат юлым минем бик җиңелдән булмады. Мин бу иҗат юлына бик озак килдем. Мин үзем Ульяновск өлкәсеннән булам, Мәләкәс районыннан, Муловка дигән бистәдән. Анда инде безнең рус авылы, татар телен мин бер дә укымадым. Шуңа күрә иң беренче теге Максатым инде минем җырчы булырга куйдым үземә максат. Һәм инде Казанга килеп белем алырга. Мин бәләкәй чактан җырлар җырлый идем, 5 яшьтән. Ул да сәләтем инде минем бирелде. Дәү әни, бабай бик матур җырлый, әни бик матур җырлый инде. Әни гел җырлый иде инде. Аның артыннан мин йөри идем инде җырлап. Шулай иттереп инде үсә, үсә, үсәм бит инде. Теге елдан-ел уже мәктәптә дә үземне күрсәтә башладым. Күрсәтә башлагачтан инде төрле-төрле безнең үзебезнең өлкәдә инде конкурслар, фестивальләр бар иде. Шушында инде чыгышлар ясый идем. Күбесенчә инде рус җырларын җырлый идем. Рус өлкәсендә булгач инде теге. Но шул ук вакытта инде татарча җырларны да. Барыбер кыстыра идем. Менә шушы кайбер конкурсларда мин әйтәм, ярыймы мин татарча җырласам? И менә шушы татарча җырны әйбәтрәк кабул итәләр иде. Русчага караганда. Күбесенчә бөтен конкурсларда инде, фестивальләрдә беренче урыннар ала идем. Тугызынчы класстан инде максат белән килдем Казанга. Ул 2010 еллар инде иде. Сразу менә Казан музыка көллиятенә керергә идем. Кергәчтен музыкальное образование юк. Шушы тавыш өчен генә алдылар мине. Прослушиваниеләрне үттем, экзаменнарны бирдем дә. И шулай иттереп алдылар. Шунда инде 4 ел укып, әкрен генә иҗат итә башладым. Синең өчен иң истәлекле булган чыгыш бармы? Иң истәлекле чыгыш, ул минем өчен Уникс сәхнәсе. Менә шушында инде дулкынландым инде бик каты. Теге андый сәхнәләрдә чыгыш ясаган юк идем әле. Клипларга сюжетларны син үзең уйлыйсыңмы? Минем бер клип бар хәзерге вакытта, Язларда табылдың сөйгәнем. Анда инде режиссерлар төрле-төрле миңа вариантлар, сценарий вариантларын тәкъдим иттеләр. Шуннан инде мин шушы сценарийларны сайлап, карап, Менә шулай иттереп барлыкка килде инде аның идеясы. Язларның исе дә, төсе дә сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям чәчкәгә күмелде. Язларда табылдым сөйгәнем. Кайчан да булса фонограммага җырларга туры килдеме? Дөресен генә әйткәндә, Гөлназ, тормыш булгач төрле хәлләр була, әйме? Була бит инде чирләп киткән хәлләр. Но менә мин фонограммага карата бик теге әйбәт карамыйм инде. Мин күбесенчә тере тавышка гына җырларга тырышам. В основном тере тавышка гына җырлыйм, бөтен җирдә. Артистлар арасында көнләшү дигән нәрсә дә бар. Сиңа менә көнләшү белән очрашырга туры килдеме? Булдымы тормышыңда андый кешеләр? Ә көнләшүгә караганда мин үзем теге көнләшмим. Булганга шөкер. Көнләшүчеләр булса инде, мин аларны белмим. Мәхәббәтнең күзе якты булып, чын хисләргә бары юл тапсын. Бер ишетеп йөрәк авазын, яратканны тоеп яратсын. Кайда сәләтле студентлар үзенең җәйге көннәрен үткәрәләр дип уйласагыз, ул әлбәттә җәйге кампуста. Һәм без алар белән танышып китәбез. Президент академиясенең халыкара җәйге кампусы яшьләр өчен ел саен уздырыла торган уникаль халыкара белем бирү проекты. Аның укыту программасы лекцияләр, тренинглар, семинарлар, мастер-класслардан тора. Сәлам, сез монда нинди эш башкарасыз? Сезнең монда мастер-класс үтәм? Да, у нас здесь проходит мастер-класс по развитию города, и нам нужно представить идею, как будет выглядеть город или какая-то его часть, то есть какой-то элемент в 2050 году. Сезнең нинди уйлар бу тема буенча бар? Мы предлагаем внедрить умные дома, которые будут сигнализировать о каких-то проблемах, которые существуют в самой конструкции дома. То есть, например, у нас есть здание, и в какой-то его части есть проблемы, допустим, с сантехникой или просто фундамент обваливается. То есть это будет информировать жителей этих домов, чтобы они, если что, смогли спастись и найти другое место. Җәйге кампус талантлы яшьләр белән аралашу һәм илнең интеллектуаль элитасының яңа буынын формалаштыру өчен шартлар тудыра. Ә син бу кампус турында кайдан белдең? Миңа бу кампус турында минем яхшы дустым сөйләгән иде. Ул аның турында шундый әйбәт әйберләр сөйләде дә, миңа бу кампус бик кызык булып күренде дә, мәтәм, ник үземнең заявкамны бирмим икән дип уйладым. Һәм биргәнемә бик шат булдым әле. Менә син монда керергә нинди этапларны уздың? Беренче этап ул собеседование иде. Без Институт управления экономики и финансовка килдек тә һәм анда унышар-унышар кереп-кереп үзебез турында сөйләгән идек. Һәм анда инглиз телендәге тестларны үттек. Следующий этапы булды безнең беренче, икенче майда. Без бөтен кампус белән Татарстан делегациясе белән җыелдык та һәм төрлечә-төрлечә конкурслар үттек. Шул вакытта ул бик төрле хисләр сиздек тә һәм ул шундый батыр вакыт булды дисәң дә ярый инде. Бик күп яңа дуслар, яңа хисләр ошады инде. Ә сиңа бу этапларны үтәргә авыр булдымы? Авыр дип әйтмәс тә инде, бу бик кызык иде һәм Әйе. Икенче елга шундый мөмкинлек булса килер идеңме? Әйе, уйламыйча килер идем. Кампуста төрле илләрдән һәм шәһәрләрдән килгән студентлар катнаша. Күп милләтле төркемнәрдә эшләп, алар проект эшчәнлегенең гамәли күнекмәләрен ала һәм камилләштерә. Я уже здесь где-то 4,5 года или лет. И мне понравилось в России. Это не как мы слушали, как в новостях, когда я был в моей стране. Я уже, ну, видел, что здесь, ну, намного другое, что люди здесь очень крутые. Это мой первый раз в кампусе. И мне понравилось, как очень умные люди здесь, у них как много идей. Я тоже учил много от них, и тоже как преподаватели отсюда тоже мне понравилось. Я всегда хотел приехать в кампус, но только у меня не было как возможность это делать. У нас как летние практики и так далее, но это мой последний шанс, и я очень рад, что я здесь. Мин үзем Казаннан, үзем Иннополиста укыйм, икенче курсны бетердем. Кампуска эләгергә дип уйладым да, аннан соң сораштым дусларымнан, шуннан белдем һәм килдем инде. Монда килергә английс тел, инглиз телне белергә кирәк, шуңа күрә ул миңа бик булышты. Без Иннополиста инглиз телендә генә укыйбыз һәм сөйләшәбез, шуңа күрә монда да ул миңа бик файдалы булды. Монда бик күңелле, бик күп нәрсәләр бар. Без бик күп эшлибез, бик әз генә йоклыйбыз инде. Алдагы көннәрдә кампус миңа бик үсүемдә бик булышыр дип уйлыйм. Монда проектлар эшлибез, проектлар эшләргә өйрәнәбез, алар ничек экономика буенча, ничек алар рынокта, ничек аларны стартап итеп бетереп эшләп бетерергә кирәк. Шуны өйрәнәбез. Халыкара җәйге кампус яшьләр өчен зур мөмкинлекләрне тудыра. Һәм синең дә монда үсәсең килсә, икенче елга гариза җибәрмичә калма. Биләр җирендә көтелгән кунак Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Ел саен ул Биләр җиренә килергә тырыша. Быел да искәрмә түгел. Президентыбызның беренче тукталышы Сәләт Стор модалы киемнәр кибете булса, икенчесе аның җәмәгать бакчасы. Монда ул беренче сменада балалар утырткан редистан авыз итте. Шулай ук Рөстәм Нургали улына Санак Лаб IT лабораториясен тәкъдим иттеләр. Әлеге композицияне сәлкешләр Биләр форумда уйлап таптылар һәм Ислам Валиев җитәкчелегендә башкардылар. Президентыбызга бу бик тә ошады һәм ул үзе дә шушы диджей пульты белән кулланып карарга булды. Дөньяда нинди үзгәрешләр бар, аның алдында басып торырга тиеш. Сезнең кебек менә җегетләр, кызлар шул эшне булдырырга тиеш. Ә без сезгә шартлар тудырырга тиеш. Шуңа күрә сезгә барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Бик шат сезне күрергә, рәхмәт сезгә. Менә шундый ул Сәләт Биләр форумы. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән мин Ваня идем. Очрашканга кадәр пока-пока. Яша җирдә йөрәк тибешеңне тоеп.